Бисмиллахи рахмани рахим, вассалату вассаламу аля набийина Мухаммадин ва алейхи вассалам аҗмаин. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху. Иблисның мәкерле юллары дигән вагаз булачак, иншалла. Ягъни Аллаһ субхану тәгалә барака китерде фәрештәләрне, барака китерде җиннәрне, Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, барака китерде адәм баласын. Ягъни фәрештәләрне һәм җиннәрне Аллаһ Тәгалә барака китерде адәмгә хәтле. Аннары сон адәмне барака китерде. Иң беренче кешене. Адәмне барака китергәч, Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә әйтә, фәрештәләргә кушты Адәмгә сәҗдә кылырга. И Аллаһ Тәгалә әйтә, бөтен фәрештәләр сәҗдә кылды ди, иллә мәгәр иблистан башка ди. Шуларның арасында булды иблис, ягъни шайтан. Аллаһ Тәгалә иблистан сорый, ни өчен син ди, Адәмгә башны имәдең? Иблис нәрсә дип әйтте? Мин аннан өстәнрәк диде. Син мине баракка китердең ди, уттан ди, аны балчыктан ди. Ягъни моны белер өчен кирәк э, кыйссага кайтырга. Адәмгә хәтле фәрештәләр яшәде дөньяда һәм җиннәр яшәде. Фәрештәләрнең гөнаһлары юк. Аллаһ Тәгалә кушканнарын үтиләр. Нәрсә куша, шуны үти, аларның гөнаһлары юк. Фәрештәләр инде ир белән хатын-кызга бүленми. Алар ашауга мохтаҗ түгел, өйләнүгә мохтаҗ түгел. Алар бөтенесе Аллаһка буйсына. Әмма җиннәр бу инде икенче нәрсә. Бу инде фәрештәләр түгел. Аллаһ Тәгалә җиннәргә безгә кебек, кешеләргә кебек бирде ихтияр. Телисен Аллаһка буйсынасың, телисен Аллаһка буйсынмыйсың, и аларның арасында да гөнаһлылары бар. Шайт, э, ягъни җиннәр арасында да бар мусульманнар, җиннәр арасында да бар э, кәферләр дип әйтәбез. Җиннәр арасында да бар христиан дине тотучылар, башка дин тотучылар. Җиннәр арасында бар шайтаннар. И менә шул бер вакыт инде җиннәр Аллаһка Аллаһка буйсынмый башлагач, Аллаһ та кушты фәрештәләргә җиннәрне үтерергә. Алар шушы эшне эшләделәр. Һәм җиннәрнең арасында булды бер э, җин, аның исеме элек Иблис булмаган, андары гына Иблис булган. Иблис булды инде дип әйтәбез. И шушы җинне фәрештәләр алып менеп өскә алып киттеләр. И ул фәрештәләр белән бергә үсеп, гыйлем алып, үзенең гыйлеме белән даже фәрештәләрне куып җитеп, аларны да узды дип килә. Риваятларда инде. Аллаһ Тәгалә шушы иблиснең дәрәҗәсен күтәрә. Икенче урында үзеннән соң икенче дәрәҗәгә куя. И аннары Аллаһ Тәгалә тели боларны сынарга. Баракка китерә Адәмне и куша аңар сәҗдә кылырга. И шушы иблиснең тәкәбберлеге уянып, тәкәбберлеге уянып, э, ул әйтте, мин аңар сәҗдә кылмыйм ди. Мин аннан өстенрәк ди. Менә тәкәбберлекнең теге тәкәббернең кешенең сыйфаты шундый, ул үзен бөтен кешеләрдән өстен саный. Бөтен кешеләрдән өстен саный. Иблис нәкъ шулай булды. И менә бу иблис э, ны Аллаһ Тәгалә гафу итмәде, чөнки ул Аллаһтан гафу сорамады. Ә менә Адәмне Аллаһ Тәгалә гафу итте. И Аллаһ Тәгалә Адәм Адәмне сыный. Аллаһ Тәгалә Адәмне баракка китергәч, шулай ук аның хатынын да баракка китерә. Баларны иҗмакка кертә. Алар инде иҗмакта яшиләр бераз вакыт күпмедер. И боларга да сынау куя, иҗмакта да. Бөтен э, җимешләрне ашагыз ди, әмма бер агачка кагылмагыз ди. Ярар дип әйттеләр. Сүзен тыңлыйбыз, но кисәтеп куйды, то что шайтан бар. Шайтан үзенең мәкерлеге белән иблис боларга вәсвәсә кыла башлады. Болар яна килә башлады. Төрле матур итеп насихатлар бирә башлады. Әйтә, беләсезме, ни өчен сезне ди Аллаһ Тәгалә шушы агачны дан җимешне ашарга тыйды дип әйткәч, юк дип әйтәләр. Мин беләм, чөнки сез шушы агачтан җимешне ашасагыз, ди, сез монда мәңге калырсыз ди. Әле аның сүзенә ышанмадылар. Адәмгә нәрсә кирәк? Менә адәм баласына нәрсә кирәк? Адәм баласына кирәк рәхәтлек, комфорт кирәк, матурлык кирәк. И шушы рәхәтлекне адәм баласының югалтасы килми. Үзе бай, мәсәлән, адәм баласы, но аның курку бар, шушы байлыкның югалтырга курка. Адәм дә нәкъ шулай ук бөтен әйбер бар, и шушы бөтен нәрсәне югалтырга курыкты бу. И шайтан именно шушы яктан килде, әйтте, беләсезме, ни өчен сезне Аллаһ та тыйды шушы нәрсәдән? Әгәр дә сез шуны ашасагыз, ди, сез шушы җыймакта мәңге каласыз, ди. Аннары икенче тапкыр килгәч, вәгъдә кылды Аллаһ белән, Аллаһ белән ант итәм, ди. И алар Иблиска, шайтанга ышанып, бардылар да җимешне каптылар, боларның гауратлары ачылды. Болар яла башлады бер-берсеннән инде. Аннары яфрак белән гауратны каплый башладылар. Аллаһ Тәгалә әйтте, мин бит сезгә әйттем, ашамагыз дип. Ә Адәм әйтте, мин белмәдем, ди, таш синең исем белән кемдер ялган ант итәчәк дип инде. И Аллаһтан гафу сорадылар. Аллаһ аларны гафу итте, әмма бары җир йөзенә җибәрде аларны инде. Ә иблисне гафу итмәде, чөнки Аллаһтан гафу сорамады. И иблис, шайтан Адәм баласыннан үч ала. Аның гаскәрләре бар, аның замнары бар. Аның тахаты бар. Аның тахаты су өстендә дип килә. Кайсы җирдә без белмибез инде. Океан өстендәме, диңгез өстендәме, аны Аллаһ кына белә. И аның гаскәрләре бар, аның замнары бар. Замнары, гаскәрләре бар. Ягъни замнары, мәсәлән, кемдер инде Аллаһка тиңдәшлек кылу өчен җаваплылык тота, кемдер аракы өчен җаваплылык тота, кем зина өчен, кемдер ир белән хатын аеры өчен җаваплылык тота. Алар киләләр дә иблиска килеп мактаналар. Иблис аларны кемдер дәрәҗәсен күтәрә, кемдер кемне күтәрми инде. И шушы иблис бик мәкерле, и ул адәм баласыннан тели үч алырга инде. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Кала фа би гиззатика ла агвияннакум аҗмаин, илла гыйбадака минкумул мухласин." Ул әйтте шайтан иблис. Синең кодрәтең белән ант итәмен ки, мин аларның бөтенесен дә гөнаһлар кылдырып, туры юлдан чыгарачакмын. Иллә дә мәгәр син сайлап алган колларыңны гына туры юлдан чыгара алмаячакмын. Сод сүрәсе 82-83 аятларда Аллаһ Тәгалә әйтә. Аллаһ Тәгалә шайтанның сүзләрен монда әйтә. Аллаһ белән ант итә, иблис шайтан, Бөтенесен дә гөнаһлар кылдырып, туры юлдан чыгарачакмын, дие. Менә ничә кеше монда мәчеткә килә? Ничәп теге кешеләр монда мәчеткә килә алмый, чөнки шайтан аларны монда китертми. Төрле уйлар китереп, алар уйлар монда мәчеткә килеп, нәрсә эшлим инде монда, миңа нәрсә була инде дип, дөньяга бирелеп, Менә бу шайтанның төп максаты кешене туры юлдан аздырырга и тамукка кертергә. И кеше шушы шайтанга бирелә. Менә мәсәлән, исерек әйтәбез, эчүен туктарга хоть тели бу, но туктый алмый. Все, туктыйм дип әйтә. Кибеткә керә дә теге матур этикетканы күрә дә хәмерне. И тут же шайтан вәсвәсә килә моның э, теге э, уй китерә. Ну, әзрәк кенә эчсән нәрсә була инде сиңа дип, ну, сатып ала да шайтанның вәсвәсәсенә бирелә дә, әз генә түгел, син берне эчтең бит, тагын эч дип, и шулай итеп түбәнчелеккә төшерә моны инде. Шайтанның вәсвәсәсенә каршы тора алмый, чөнки Аллаһның ярдәме юк. Аллаһның ярдәм булсын өчен кирәк намазга басарга, уразага тотарга, Аллаһтан ярдәм сорарга. Үзенең ихтияр көче кирәк. Ул вакытта гына Аллаһ Тәгалә ярдәм итә иншалла. Ә болай Аллаһ Тәгаләгә табынмаган кешене Аллаһ Тәгалә шайтанга калдыра. Корани Кәримдә әйтә, әгәр дә ди, миннән ди сезгә һидәят тәүфик ирешсә, Аллаһның дине ирешсә. Менә мәсәлән, вагаз сөйлибез. Ике гаеттә вагаз сөйлибез, халык моны тыңлый. Ашларда вагаз сөйлибез, халык моны тыңлый. Һидәят иреште боларга, аны күр, аңладылар, ташты намазга басарга кирәк. Кем һидәятка керә икән ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Кем намазга баса икән ди, ул адашмас ди. Һәм бәхетсез булмас ди. Коръәни Кәримдә Аллаһның вәгъдәсе килә. Но кем минем динемнән баш тарта ди, аның тормышы авыр булачак ди. Кыямәт көндә без аны дие, сукыр килеш торгызырбыз дие. Ул әйтте, нишләп мин ярап мамала сукыр? Аллаһ Тәгалә әйтер, син бит дөньяда минем галәмәтләрне күрмәдең. Шуның өчен мин сине сукыр иттем дип әйтер Коръән, э, Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә кыямәт көнендә инде. Менә шулай итеп шайтан кешене вәсвәсә итеп, аны э, түбәнчелеккә төшерә. Шулай Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә әйтә, кем диненнән ваз кичә икән, кем Аллаһ юлыннан ваз кичә, ягъни ераклаша икән, Аллаһ та шушы кешегә шайтанны куям ди. И шайтан аңар дус була ди. Ә шайтан адәм баласына дус буламы? Юк, Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, ул сезгә ачык дошман ди. Ул безгә беркайчан да дус була алмый. Ә дус була, ничек ул аңар дус? Ягъни хитри яктан дус була. Ул аны ялганлый. Ялган вәгъдәләр бирә. Ул аңа ышана шушы. Шуның белән ул үз-үзенә ала да кул сала шайтан вәсвәсәсе белән. И шулай итеп, аракы да эчте, үзенә кул да салды, все, моңар тамук кире тегендә инде. Шайтан үзенең максатына иреште. Алла сакласын безнең шушы шайтан юлларыннан. Алла та безне туры юлга бастырсын. Бөтенебезне, үзебезне, үзебезнең туганнарыбызны, алдашларыбызны, безне адашу юллардан сакласын, я Раббым, иблиснең, шайтанның мәкерләреннән безне сакласын. Амин. Субханакаллаху бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.